Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга атаклы язучыбыз Фатих Әмирханның Сәмигулла абзый дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны Равил Шәрәфи укый. Өйдәге һәммә нәрсәне идарә итү Маһитаб абыстайга тапшырылган булса да, шәй шикәрне Сәмигулла абзый һәр вакыт үзенең хосусый химаясы астында тота иде. Һәр шәй янына килеп утырышында Сәмигулла абзыйның иң әүвәлге эше шәй савытын тотып селкетеп карау. Аннан соң аның капкачын ачып шәйгә бер күз салу вә аннан да соң бер иснәп караудан гыйбарәт була. Вә шул эшләрдән соң Ходаның бирмеш көне түбәндәгечә сүз була иде. Анасы, шәең аз калган икән инде. Ник аз булсын әле, яртысы да бетмәгән. Юк, алайга калгач күпкә бармый инде ул. Инде кайсы шәйне башларсың икән анасы? Бер көн алып кайткан Кузнецов шәен башларсың икән? Әллә өченче көн алып кайткан Үтәмеш шәен башлап карарбыз микән? Хәер, әле безнең җәй көн алган теге яшел пичәтле шәйнең дә берәр кадагы булырга тиеш. Аны башлап карарга да ярый. Кайсы туры килсә, шунысын башларбыз инде. Аның өчен әле бу көннән үк башлата тормыйм. Юк, анасы, алай түгел ул. Теге яшел пичәтлесен башлап карыйк әле. Аны җәй көне эчтәге чигендә озак торып тәме башкарып китмәсен дип. Шуңа күрә мин сиңа һәр вакыт шәй җыеп кайтмадым шул. Күп торгач айный да торгандыр ул. Юк, анасы, алай түгел ул. Өйдә шәйнең мул торганы яхшы. Шәй бетеп китсә уңайсыз була ул. Бу сүзләр тәмам булгач, Сәмигулла абзый капкачы ачылмаган шикәр савытында бер селкеп, шалтыратып карый. Вә аннан соң капкачын ачып, шикәргә карап тора. Вә кайсы вакытта кайбер шакмакларны бармаклары белән басып куя да, анасы, әле безнең шикәр күптер дип сорый иде. Һәм Маһитаб абыстай кирәк күп дип җавап бирсен, кирәк аз дип җавап бирсен, Сәмигулла абзый мотлак Алла теләсә, бер бик күпләп алып куярмын әле шул шикәрен дип куя иде. Әгәр Сәмигулла абзый шәй янына шәй чәйнеккә салынмас борын чыкса, Маһитаб абыстайның башына бер мәшәкать арта иде. Кара анасы, шәйне бик күп салмасаң да ярар. Мин күп эчмим. Хәер, белмим тагы, син үзең күбрәк эчмәкче булсаң ни әйтим. Алайда бик аз да салма. Безнең балалар шәйне эчәләр бит. Бу сүзләрне әйткәч, Сәмигулла абзый Маһитаб абыстайның шәй салганын бик дикъкатләп карап тора да, шәйле бал кашыгы шәйнекнең авызына килеп җитәр-җитмәс, юганасы, тагы бераз салмасаң азрак булыр әле ди. Вә икенче бал кашыкны инде бик дикъкатләп карап, бу күп карчык. Без үзебез әллә ни хәтле эчмибез бит ди. Һәм Маһитаб абыстайның алган шәйнең яртысын савытка кайтарганын күреп, юк карчык, син бигрәк сананланып киттең тагы. Монысы азрак булды. Бал кашыкның очына гына эләктереп, тагын бераз өстәп җибәрми ярамас анасы ди торган иде. Шәй салынып бетеп, шәйнек самавыр башына куелгач кына, Сәмигулла абзый үзенең гаять эшлекле борчылу кыяфәтен үзгәртеп, тынычлап кала. Һәм шәй пешә башлагач, аны самавыр башыннан алып, борыны тирәсенә китерә дә, ароматлы, хуш исле. Анасы, син дә иснәп кара ди торган иде. Сәмигулла абзыйның шушы шәй, шикәр мәсьәләсендәге артык катышучанлыгы кайсы вакытта Маһитаб абыстайга бик зур уңайсызлыклар да ясап куя иде. Бу уңайсызлыкларның берсе моннан 2 ел элек булды. Сәмигулла абзый белән Маһитаб абыстай кызларын кияүгә бирделәр. Туйлар булды, кияүләр керде, фәләннәр булды. Көннәрнең берсендә кияүнең ата-аналары үзара мәхрәманә генә бер мәҗлескә чакырылдылар. Менә бер вакыт кода-кодагыйга бик тәкәллефле генә шәй хәзерләнде. Килен кыз шәй салырга тотынды. Сәмигулла абзый гадәтенчә моны бик эшлекле борчылу белән карап тикшереп тора иде. Килен кыз бер бал кашык шәй салды, 2 бал кашык шәй салды,
Өченче балкашыкны тутырырга чәй савытына кашыкны тыкты. Сәмигулла абзый чыдый алмады. Шу кызым җитте. 2 балкашыгы салдың бит инде диде. Һәм гадәтенчә мин күп эчмим, анаң да әллә ни күп эчми. Хәер, белмим тагы ни әйтим. Кунаклар күп эчә торган булсалар гына дип төстәп җибәрде. Кода һәм кодагый бик тизлек белән: "Юк, җитәр. Безнең эчәсебез килми" диештеләр. Һәм уңайсызланып бер-берсенә карашып алдылар. Кирәк килен кыз вә кирәк Маһитап абыстай кызарындылар, оятларыннан нишләргә дә белмәделәр. Кунаклар исә әүвәлге чинаякны эчкәч тә чинаякларын каплап куйдылар вә һичбер төрле кыстауда инде аларга икенче чинаякны эчертә алмады. Кунаклар киткәч, кирәк Маһитап абыстай вә кирәк кызы Сәмигулла абзыйны бик урыштылар. Мондый мәҗлесләр гомер эчендә бер генә мәртәбә киләләр. Әүвәл мәртәбә килгән кудаларына чәйдә кызганып утырган шикелле сүз сөйләймеш. Бигрәк ятка калдык фәлән түгән диделәр. Сәмигулла абзый исә әүвәл: "Юк, алай түгел анасы" дип, үз эшенең килешсез булмаганына бер дәлил китерергә теләп караса да, дәлил таба алмагач: "Юк, алай түгел ул анасы. Чәйне аны бик яхшы пешерергә кирәк. Чәй яхшы пешеп җитмәсә, эшне күп торучан була. Чәй кызганганнан түгел ул. Әле бездә Кузнецов чәй генә дә 6 кадак бер дә башланмаган килеш ята бит. Күп салсаң чәй пешми ул" дип кенә химая итенү белән канәгатьләнергә мәҗбүр булды. Вакытында бу күңелсез вакыйга Сәмигулла абзыйның ихласын чәй мәсьәләсеннән кайтарып торган вә хәтта ул инде чәй савытында селкетеп карамый башлаган вә шикәр савытында чәй яны саен ук шалтыратып карамаска тиңгән иде. Ләкин бер атна үтеп, вакыйганың хатирәсе онытылу белән Сәмигулла абзый яңадан чәй-шикәр мәсьәләсе белән шөгыльләнә башлады. Әле менә быел да күптән түгел генә Сәмигулла абзыйның бу табигатеннән тагы бер уңайсызлык туып алды. Сәмигулла абзый улы белән бергә Мәкәрҗәгә барырга җыена иде. "Кара анасы, без Алла теләсә иртәгә кичкә сәфәр чыгабыз инде. Көне җиткәч кенә хәзерләнү уңайсыз була. Мин бүгеннән үк кайсы бер нәрсәләремне рәтләп куймакчы булам" диде ул Маһитап абыстайга. Карчыгы аңа саквояжын табып бирде. "Карчык, мин нинди чәй алырмын икән юлга" дип Сәмигулла абзый әүвәл кадаклы чәйләр янына барып, аларны берәм-берәм алып караса да, ахырдан аларның берсенә дә күңел утырта алмыйча, өстәл өстендәге чәй савыты янына килеп, аны селкетеп карады. Капкачын ачып күз салды, иснәп бакты. "Карчык, монда сезнең чәйдә аз калган икән. Кая әле, китер әле нәтиге өстән 3нче тора торган кәрван чәен. Шуның сиңа кадәресен монда салып, калган үзебезгә юлда эчәргә алырмын" диде. Ләкин Маһитап абыстай кәрван чәен алып биргәч кенә, Сәмигулла абзыйның планы тагы үзгәреп китте. "Юк, алай түгел анасы. Бу кәрван чәе торып торсын әле. Бу Мәкәрҗәдән кайткач эчәргә яхшы булыр. Син миңа нәтиге астан 2нче үтәмеш чәен алып бир әле. Юл өчен ул яхшы булыр" дип, Сәмигулла абзый өелеп куелган кадаклы чәйләрне таратып, үтәмеш чәен алдыртты. Ләкин кулга тотып һәм төргән кагаз аркылы иснәп карагач, Сәмигулла абзыйга юл өчен бу чәйдә муафик булмас шикеллерәк тоелып китте. "Юк, карчык, әле моңар караганда әнә теге иң астагы алтын пишәтле чәй юл өчен яхшырак булыр ахыры" дип ул тагы бер төрле чәй алдырып карамакчы булса да, бу юлда инде Маһитап абыстай аңа ирек бирмәде. "Ярар инде карт. Шул кулыңдагыны гына ач та, шуның белән булсын" диде. Сәмигулла абзый: "Юк анасы, алай түгел ул. Чәй белән чәйнең аермасы бар аның. Бәгъзе чәй пароходтан шәршен чыгышсыз була ул" дисә дә, артык уз сүзләнмәде, кулындагы чәйнең кагазын ачарга тотынды. Кадаклы чәй кагазын ачу Сәмигулла абзыйның дөньяда иң яратып эшли торган эшләреннән берсе иде. Моны ул хосусый бер тантаналы җитдият белән эшли вә тәмам иткәч бер гарибанә як-ягына каранып куя вә бераз торгач: "Анасы, булды бу" дип Маһитап абыстайны чакырып китерә иде. Бу юлда ул чәйне гадәтенчә тантаналы ачты, иснәп карады, як-ягыннан каккалап, бераз әллә нишләтте вә аннан соң
Маһитап абыстайны чакырып китереп, аңар чәйне савытка бушатуда ярдәм итте. Бөртекләр читкә төшмәсен өчен кулын буранка кыяфәтенә китереп, савыт авызына куеп торды. Чәйнең яртысыннан артыгы савытка сыймый калгач, Сәмигулла абзый аны яңадан иснәп карады да, тантаналы вә эшлекле кыяфәт белән аны саквояжга китереп салды. Вә үзе бераз вакыт саквояж янында идәндә аякларын сузып утырып торды. Ләкин сәфәр хәзерлеге моның белән тәмам түгел иде әле. Анасы, шикәрне нишләрмен икән мин, диде Сәмигулла абзый. Алырсың, диде Маһитап абыстай. Алуын алам инде. Әле тик кайсы шикәрдән алырмын икән дигән сүзем. Башлыдан ватып бирерсең микән? Әллә өйгә дип ватып куйганнан гына алырмын микән? Әллә теге пилүни шикәрдән бирәсеңме? Кайсысыннан бирим соң? Шуңарып торам әле шул үземдә. Булмаса, бар әлемәсен. Һәммәсен дә китер әле. Барысын да карап уйлашып бакыйк. Шикәрләр китерелгәч, Сәмигулла абзый биразы ватып алынган башлы шикәрне күтәреп карады. Калын кагазга төялгән ватылган шикәрне, кагазның әле бер ягын, әле икенче ягын күтәреп шалтыратып бакты. Пилёны шикәр тартмасында селкетеп шалтыратты вә аннан ике шакмакны алып, бармаклары белән кысып карап куйды. Пилёны шикәр ләззәтсез буланасы. Юлга аны алмам. Ватканны биресең ахыр син. Хәйр. Белмим тагы. Ваткан өйгә аз кала дип уйласаң, башлыдан ватып бирсәң дә ярар. Алай дияр идең. Аны кайчан ватып тормак кирәк? Миңа бит аны хәзердән тутырып куярга кирәк. Шулай анасы. Хәзергәле ватканны алып торыйм. Икенче ой төшсә аны алмаштырып алып табыла бит. Сәмигулла абзый зур бер кагазны җәеп, ватылган шикәрдән аңар алып сала башлады. Бер уч салды, ике уч салды, дүрт уч салды да, бераз уйланып каранып торды. Анасы, болай күбрәк булып китте ахырсы. Күбрәк булса, бераздан кире салырсың. Шулай итми ярамый карчык. Сәмигулла абзый бер уч кайтарып салды, ике уч кайтарып салды да, бераз уйланып каранып торды. Юк, анасы, болай бигрәк азайып китте. Біразын яңадан алып салсың. Шулай итми ярамый карчык. Сәмигулла абзый бер учны яңадан кайтарып салмакчы булды да, ләкин бөтенләй салып бетермичә, өч шакмакны кулында тотып вә бераз уйланып торганнан соң, аны өйгә каласы шикәрләр арасына ыргытты. Хәзер эш тәмам иде инде. Сәмигулла абзый гаять диккать таләп итә торган бер эшне эшләгәндәге пөхтәлек белән шикәрне төрде дә, саквояжга салды вә үзе бер арган сымак сулап куйды һәм сәгатен карап. Сәгать 10 тулган. Юлга хәзерләнә торгач, базарга соңрак та калганмын дип ашыгып, базарга хәзерләнә башлады. Базардан кайткач, Сәмигулла абзый саквояжны ачып, чәй шикәрне карады һәм Маһитап абыстайга. Каралы карчык. Бу чәй күбрәк булыр ахыры. Миңа бер кагаз бирсәң, мин моның биразын бушатып монда калдырыйм. Чәй савыты бераз бушагач та, син үзең инде аны шунда урынлаштырырсың, диде. Һәм әйткәнен җиренә китерде вә аннан соң шикәр кагазын ачып карап, андагы шикәрне ассынды булырга кирәк. Тавыш-тынсыз гына өйгә калдырган шикәрләр төргәгеннән 5-6 шакмак шикәр алып килеп өстәде. Сәфәр китәчәк көнне иртә белән Сәмигулла абзый карчыгыннан калай чәй тартмасы эзләтеп таптырып, юл өчен хәзерләнгән чәйне шуңар бушатты. Шикәр өчен катыргы конфет тартмасы сорап алды вә аннан соң улына: "Мин чәй шикәрне хәзерләдем инде, Хәкимулла. Башка кирәк-яракны син кара. Әйберләрне җыештырып хәзерләп куй. Базардан кайту белән проходка китәрбез", диде. Сәмигулла абзый чыгып киткәч, әйберләр җыештырылды, төеннәр тинәлде, һәммә нәрсә тәмам хәзер ителде. Ләкин Сәмигулла абзый базардан яңа план белән кайткан иде. Бәйләп куйган төеннәрне һәм саквояжны күтәреп карады да ул: "Юк, анасы, без чәй шикәрне саквояжга салганбыз.
Аларны менә шушы мендәрләр төененә бәйләргә кирәк диде. Саквояжны ачтырды ва пөхтәләп, нык итеп каеш белән бәйләнгән төенне шиштирде. Һәм үзе хәзерләп куйган чәй шикәрне тоткан килеш шактый уйлап торганнан соң: "Кара әле, карчык, мин юлга бер дә башланмаган кадаклы чәй алыйм ахыры. Китер әле әнә шул алтын бишәкле чәйне. Пароход өчен шундый чәй чыгышлы була. Калганы үзебезгә мәкәрҗәдә эчеп тотарга булыр", диде. Ләкин моның белән генә әле эш тәмам түгел иде. Карчык, шикәрне дә ахыры алмаштырмый ярамас. Монысын бушатып, пилюнине тутырырга кирәк булыр. Ник дисәң, чөнки пароходта шикәрне салып эчелә. Пилюнинең 2 шакмагы 1 стаканга таман гына була. Әмма ваткан шикәр алай түгел. Базардан ашыгып кайткан Хәкимулла үзе түйенләп чыккан төеннәрнең таратылып ташлаганын ва картның һаман әле чәй шикәр белән булышканын күргәч, аптырап китте. "Кара әле, әти, пароход китәргә бары ярты сәгать вакыт калган. Син монда чәй шикәрне авыш-туыш китереп азапланасың." "Юк, улым, алай түгел. Һәммә нәрсәнең җае бар аның. Чыгышсыз чәй белән пароходтан эшләмәкче буласың. Алай түгел ул. Алла теләсә, бу пароходта ашыйсы ризыгыбыз булса өлгерербез. Бер дә курыкма." Хәкимулланың ашыктыруына да карамыйча, төеннәрне яңадан рәтләп җиткерүгә чирек сәгать вакыт киткән иде. Мусафирлар ашык-пошык атка чыгып утырыштылар. Ат кузгалып киткәч, Сәмигулла абзый артына борылып: "Аллага тапшырдык, карчык. Теге калай савытлы чәйне үзең карап тотарсың инде", дип ахыргы саубуллашу сүзен әйтте. Ләкин сәгать ярым вакыт уздымы, юкмы, безнең мусафирләребез төянеп кире кайтып керделәр. Хәкимулла кәефсез ва бераз ачулырак, әмма Сәмигулла абзый бераз төчрәк ва гафу үтенгән сымак кыяфәттә иде. "Анасы, бу пароход белән китү насип түгел икән безгә. Барып җиткәндә яңа гына пристаньнан кузгалып торадыр иде", дип ул карчыгына төче бер караш белән карады. "Юк, нәрсә белән җенләнгәч шулай була ул", диде аңа каршы Хәкимулла. Сәмигулла абзый: "Юк, алай түгел ул, Хәкимулла", дип, бу турыда үзе гаепле түгел, бары тәкъдир гаепле икәнлеккә дәлил китермәкче иде дә. Ләкин андый бер дәлил табылмады ва шунлыктан ул сүз булсын дип кенә: "Бүген актыккы пароход иде шул. Актыккы пароходка төшкәндә һәр вакыт шундый бер эш булмый калмый. Менә иртәгә Ходай теләсә, иртәнге пароход белән китәрбез", диде. Кичке чәй янында утырганда, Сәмигулла абзыйның башына өр-яңа ва гаять муаффәкыятьле бер фикер төшсә дә, ул Хәкимулла алдында аны карчыгына әйтергә җөрьәт итмәде. "Юк, алай түгел ул. Безнең Хәкимулла эшнең җаен белми, дөнья күрмәгән ул", дип уйлады. Ләкин тамак төбе кымырҗый ва муаффәкыятьле бу планны карчыкка әйтәсе килә иде. Чәй эчелеп тәмам булгач та, Сәмигулла абзый карчыгын үз бүлмәләренә чакырды. "Карчык, сиңа йомыш бар." Картлар бүлмәләренә керделәр. Сәмигулла абзый кәефле елмаеп кына карчыгына якын килде дә, серле генә бер тавыш белән сүз башлады. "Кара әле, анасы, мин пристаньнан кайтканда бер бик нәрсә уйлап чыгардым әле." "Нәрсә булыр дип уйлыйсың, карчык? Әйтеп бара", дип ул Магитә абыстайга төче генә әйтеп карап торды. Карчык таба алмагач сүзендә дәвам итте. "Мин быел мәкәрҗә бүләгенә өләшергә яшел чәй белән бухар шикәре алып кайтмакчы булам, карчык." "Ой, карт, күңелле булыр микән соң ул? Бер дә кешедә юш бит. Бигрәк дики була инде ул арасы. Әле мин шуңар гаҗәпсенәм. Ничек хәзергә хәтле ул берәүнең дә башына килми торган?" Бу эшне карчыкка сөйләгәч, Сәмигулла абзый бүген кич буена хусусый бер кәефлелек хис итеп торды. Пароходтан калу, Хәкимулланың эшнең җаен белеп җитмәүләренең кәефсезлеге онытыла язган иде. Карт белән карчык бүген йокларга гадәттәгедән дә иртәрәк яттылар. Сәмигулла абзый үзе йоклап китәр алдыннан куерып кына ята торган карчыгын уятып: "Кара әле, анасы,
Мин Мәкәрҗә бүләгенә өләшергә дигән яшел чәйне ничә кадак алсам ярар икән дип сорады. Һәм карчыгының йокысын бүлеп җавап бирергә теләмәгәнен күргәч, ярый, йоклалай ул санасы. Иртәгә уйлашырбыз әле диде дә, бераз торгач, инде тәмам йоклап киткән карчыгына: "Без өйдә юкта, үзегез теге яшел чәйне башлап эчеп карасагыз да ярар. Мин, Алла теләсә, өйдә эчеп тотар өчен дә яшел чәйне күпләп алып кайтырмын", диде. Аның үзенең дә йокысы тәмам җиткән иде инде. Шуңар күрә яшел чәй бик тики нәрсә. Үзең карап тотарсың дигән фикерләрне ул төшендә күрдеме, яхуд өнендә әйтте дә берәү дә ишетә генә алмадымы, һич кемгә мәгълүм түгел иде. Яшел чәй, бахар чәе, чәй, шикәре, кәре. Сәмигулла абзый бүген йокысында да гаять ләззәтле төш күрде. Гүяки ул зур бер бакчада йөри имеш. Бу бакчада алма ағашы шикелле агачларда алмалар урынына кагазгә төрелгән кадаклы чәйләр үсеп утыралар имеш. Гүяки Сәмигулла абзый ул чәйләрне иснәп карый да, бик ароматлы, хуш исле дип мактап йөри имеш. Ул арада каты җил исеп китеп, чәйләр алма агачларыннан өзелеп, туп-туп җиргә төшә башладылар имеш. Гүяки Сәмигулла абзый шулардан берсен Маһитап абыстайга иснәтеп карар өчен алып кайтырга карар бирде имеш. Гүяки бу агачлар арасында үләннәр урынына кагазгә төрелгән хәлдә башлы шикәрләр үсеп утыралар имеш. Гүяки бу бакчаның бакчачысы Сәмигулла абзый үзе имеш. Һәм рәхәт, һәм ләззәтле иде бу төш. Сез атаклы язучыбыз Фатих Әмирханның Сәмигулла абзый дигән хикәясен тыңладыгыз. Аны Равил Шәрәфи укыды. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам.